Ауыр минутларда иң мөһиме янәшәдә булу, бергә булу. Безнең йортыбыз бер Россия, дип Татарстан Халыклары Ассамблеясы Советы Президиумы республиканың күп милләтле җәмәгатьчелегенә мөрәҗәгать белән чыкты. Без ил җитәкчелегенең Россия иминлеген, уртак йортыбызның иминлеген тәэмин итүгә юнәлдерелгән карарларын хуплыйбыз. Хәзер барыбызга да безнең ил лидеры һәм хөкүмәтебезгә теләктәшлек белдерергә кирәк. Безнең килеп туган вазгыятьтә төп бурычыбыз ватаныбыз һәм күп милләтле халкыбыз хакына эшләү, киләчәк буыннар өчен кирәкле шартлар тудыру, диелә Татарстан Халыклары Ассамблеясы Советы Президиумы мөрәҗәгатендә. Үзәк банк санкциялар шартларында гражданнарга һәм финанс оешмаларына ярдәм итүнең өстәмә чараларын кертте. Ил икътисадын ничек саклап калу турында сәяси партияләр вәкилләре белдерде. Хәзерге вакытта Украинада барган вакыйгалар илебез гражданнарын икътисадыбызны яклау өчен мәҗбүри ады. Без илнең икътисадын үзебезнең заказлар, товарлар белән тәэмин итү турында уйланырга тиеш. Һәр хәлдә моңа омтылырга кирәк, дип белдерде Үсеш партиясе Бөтен Россия сәяси партиясенең Татарстан төбәк бүлеге аппараты җитәкчесе Марат Бахараев. Татарстанның эрешмәкәрләре дә Донбасста һәм халыкны яклауда махсус хәрби операция үткәрү карарын хуплый. Мин ышанам, бар да җайланыр, шикләүләр кертелүе безнең мәнфәгатьне кайгыртып эшләми билгеле. Шуңа күрә безгә бердәмлек күрсәтергә, илебезгә ышанырга кирәк. Ил җитәкчелеге тарафыннан кабул ителгән карарларны да хупларга гына кирәк, дип белдерде эшмәкәр Динар Минәхмәтов.